Гуманитар ярдәм җыю пунктына әйләнгән Мәллә Тамак мәдәният йортында эшнең туктап торганы юк. Җирлекнең волонтерлар оешмасы җитәкчесе Людмила Егошева белән Рушат Рөстәмов егетләрнең хәлләрен белешеп, аларга ярдәм оештыра. Ирле-хатынлы волонтерлар хәрби операциядагы барлык райондашлар белән дә тыгыз элемтәдә тора. Яшелчәләрне киптереп, токмачлар кисеп, 3 төрле аш әзерли алдык. Моңынчы күрше районнар ярдәм итә. Бу юлы үзебез әзерләдек. 100 штук күләмендә сухой душ әзерләдек һәм ул эш безнең дәвам итәчәк. Ашларында дәвам итәчәкбез. Аннан соң гадәт буенча инде Мөслим күчтәнеше коробкасы әзерләдек. Анда тузлы өйбердән башлап вареньега күчтәнеше дә бар. Волонтерлар үз эшләрен югары дәрәҗәдә башкара. Сорма, Минзәле, Ознакай, Актаныш волонтерлары да изге эшкә кушылган. Районыбызның барлык авыл җирлекләреннән дә активистлар килеп ярдәм күрсәтәләр. Бу юлы адреслы ярдәм исемле посылкалар күп. Аларны егетләрнең үзләренә тапшырырга насыйп булсын. Егетләр сорауы буенча мотоциклда алып барабыз диде Рүзәл Минхаҗев. Күбрәк менә 2 мотай алып барабыз. Ошамлыклар, медикаментлар, киемнәр, кадаклар, менә егетләр нәрсә сорый, барсында җыябыз. Менә егетләребезгә моментында тиз генә җылтып ашарлык ашлар һәм сухой душ тоже бик җиңел әйбер, сусыз гына юына торган 1 минут эчендә. Махсус шушлай ясала, ул сусыз гына инде башта чәчкә сибәләр дә 1 минут тоталар һәм шуны кыеп пешерәләр. Северодонецк шәһәрендә яшәүчеләр дә гуманитар ярдәм көтә. Гади халык өчен балалар киемнәре, мәктәп кирәк-яраклары озатылды. Волонтерлар Курш шәһәрендә хәрби хезмәт үтүче егетләр янына да кирип чыгарга исәпли. Без Северодонецк шәһәренә бай ярдәм итеп торайык. Бу барда безнең Курс өлкәсенә кирип чыгасыбыз килә. Безнең анда стройщик егетләребез дә бар, Мөслимнән. Шуларны да күрәс килә һәм төп максат инде грузны таратып бетергәннән соң табалмый калган егетләребезне эзләргә керешәчәкбез. 7 шәһәр кайтмаган 2 райондашыбыз бар безнең. Без инде бүген Мәллә Тамак авылыннан гуманитар ярдәм төяшергә килеп килдек инде, үзебезнең әз генә булса да инде ярдәмебезне сузырга дип килдек. Шундый менә барлык халыкта шундый бердәм итеп килгәннәр инде, егетләребезгә ярдәм итәргә. Безнең кулдан килгән шул инде. Без инде аларга исән-сау өйләренә кайтырга дип теләп торабыз инде. Халык бер йодрыкка тупланды. Ватанпәрвәрлек кечкенә генә ярдәмнән башлана дип юкка әйтмиләр. Егетләребезгә туган якларына исән-сау әйләнеп кайтырга язсын. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.